Зарипов. Супершоу 6. Жырлый, бии, концертларын үзе алып бара, тамашачысын күлдерә, уйната, уйлата да ул. Рифатның гаиләсендә һәр кайсысы юморны аңлый һәм үз итә. Гаиләдә 3 малай үсәләр. Шаян һәм тапкыр сүзлелек әниләреннән килә. Табигатьтән бирелгән сәләтне, тормышка карашны алар һөнәр итеп сайлый. Бүгенге көнне 3 бертуган үз төркемен булдырып, бергә иҗат дөньясында кайный. Шаян күңелле, шаян телле кешеләр янында һәр көн бәйрәм төсен ала. Уйыны-чыны белән әйтсә дә, аларның һәр фикерендә тирән мәгънә ята. Эфирда йолдызлар вакыты. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген без юмор остасы, җырчы, биюче Рифат Зариповта кунакта. Рифат, программаңның исеме ничәп юк? Супершоу 6. Исеме юк түгел, исеме бар. Артистлар инде елда программа әзерлиләр, елда яңарталар. Шуңа күрә кемдер сезон дип атый, кемдер башка төрле исем куя. Без инде узган елдан Супершоу 5 дип башладык та, бу елысы Супершоу 6 дип калды. Менә шул исеменең. 6. Димәк, икенче елга Супершоу 7 була. Димәк, икенче елга Супершоу 7 була, Супершоу 8 була, шулай бер Супершоу 35-40-ларга кадәр эшләп булса, аннан соң Алла бирсә, бәлки, может туктарбыз да инде. Менә кайбер җырчыларның идән тулы шпаргалка була. Синең бер шпаргалкаң да юк. Минем шпаргалка башта, минем шпаргалка юк, чөнки безнең концертның программасы да юк. Менә концерт корылган бары тик урыс әйтмеш импровизацияга, турыга җырлыйбыз, турыга аралашабыз, рәхәтләнеп сөйләшәбез. Концертның хәтта ничә сәгать барачагын да, барганын да мин белмим. Исемеңне нурлар белән күлләргә язган идем, күлләр кибеп ак кышларны кайгыга салган иде, кайгыга салган иде. Күлләр кибеп ак кышларны кайгыга салган иде. Күлләр кибеп ак кышларны кайгыга салган иде. Аса калыр миннән бар күмергенә көлгенә, исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә, йөрәгемнең түренә. Ой, исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Исемеңне язып куйдым йөрәгемнең түренә. Юмор нәрсә ул сезнең өчен? Юмор нәрсә? Юмор инде монда кирип кетсәм, бу бик философический сорау инде бу. Юморда бит көлкесе дә бар, мәзәге дә бар, сатирасы да бар, юморы да бар, һәм мәгънәсе дә бар. Һәрбер бит юморның, мәзәкнең ахырында мораль ята. Теге ха-ха көлдең дә бетте түгел. Аны аңлый белеп беренчедән көләргә кирәк, һәм аңлата белеп сөйләргә кирәк. Юмор минем өчен ул зур сәнгать, ул зур биеклек. Юмор хисе сезгә кайдан килә? Юмор хисе каян килә? Юмор хисе ул табигатьтән, Аллаһ Тәгаләдән биреләдер инде ул. Тормышка, бит инде бу тормышта, бу дөньяда әгәр юмор хисе юк икән, бигрәк тә безнең илдә, син моннан или теге шартлап үләргә тиешсең инде, или белмим, юмор хиссез кешеләргә авырдыр ул яшәү. Белмим, минем үземдә ул тумыштан бирле бар. Аллаһ Тәгаләдән салынган әйбердер дип саныйм. Менә безнең эстрадада юмор нинди дәрәҗәдә? Юмор безнең соңгы елларда бик әйбәт дәрәҗәдә, бик әйбәт. Уйнап яшәсәк тә, уйлап яшибез инде. Уйламыйча гына яшәмибез, беребез дә. Уйламастан тормышы да бармый, дөньясы да булмый, берәбереңдә булмый да. Мине остазым, укытучым Салават абый да гел өйрәтеп, гел шелтәләп тә тора. Рифат һәрбер сүзен уйлап сөйлә. Сәхнә ул уй булыр түгел. Ашып трәсәләсе сөйләргә ярамый. Уйлап сөйлә, уйлап. Үзе гел уйлап сөйли бит инде. Үзен әйтә күрмәгез инде.
Салават абай ойламыйшы бір қашанда бір сөзді айтмай ол. Анарға любой сұрау бересің, ол баштан ойлай. Бітті бітін жауабы шушы. Әлі бір мәзәк шығарғандар, тағын біріні имеш Салават Фәтқидинов білен Айдар Галимов ұшырашқандар да Қазанда. Айдар абай енді Салават абайға аңлата екен. Саламат, мана сен ештің мана? Дәрсі әлі. Мана, Путин бет жаңа закон подпис айтты. Пенсияны ұзын айтты, мына сен қадайық, мен қадайық, мен қадайық, сен қадайық, сен қадайық, мен қадайық, мен қадайық, сен қадайық. Шығасы кесәшік, я тені держу. Саламат, алай ғана түгіл, бар бір шедірған орның боларға дейш, сен бет безденлік жырлап қана ересің. А что предлагаешь? Ну, что предлагаю, деп, мана Уфада болса мен сені бір оңаштырған болар ем, конечно. Найдар ескінем. Айда, олар екісі шығып отырғандар машинаға түгіл, мотоциклға. Ну, енді Салават абай гонщик боларақ өзі рулға отырған, ортқа отырған Айдар абай Қазаннан Уфаға шығып кеткендер, шабалар, Татарстан шығып кеткендер, Башқұртстан республикасына келіп кіргендер, еркейлерін ұзып Дүртилеге жеткендер. Қарайлар, Дүртиле поворотында, юл шатында 2 шимаданын тұтқан Нәфқат абай басып тұрақ. Ну, мұны көріп тоқтағанлар ендек. Нәфқат, қоя барасың? Бараммы, қойтаммы, мен білмейм. Нәфқат туғаншық білмейсің, сен елі барасың, елі қойтасың. Елі қойтасың, елі барасың. Мұнда бұйтан вариантлар ем, Нәфқат? Наверное. Бұл мен ішке кіртірге барасың ба? Барам. Нәфқат туған, мұнда сен орын жоқ, конечно. Давай, люлькаға отыр, ем, садись люлькаға, шимадандарын ал. Шимадандары білен бірге люлькаға отыртқандар, тиегенер Нәфқат абайны. Қозғалып қана кеткенler, Нәфқат абай нәрседір айтмақшы болып. Нәфқат абай тілге келіп, нәрседір айтасы келіп. Лу. Нәфқат туған, сөйлешме, пожалуйста, Салават гонщик, ол барыр тоқтамай. Лу. Нәфқат ауызыңы ябын, шабанар кірабын, сөйлешме, пожалуйста, туған. Яп! Ауызыңды. Нәфқат абай тында алмайшы, сабырлық білән, түзіп кіне, тілін тішлеп, Уфаға қадар келіп жеткенлер. Келіп тоқтағаш, мотоциклдан Салават абай үшкенде. Нәфқат, бәғіріп, нәсәсін жол бойы, нәрі келгәш әті болмышты өлек. Мұна самдыл Нәфқат келгеш әйті бола бетінде. Мұнаға Салаваттың медетін мұнаға сөйлі. Егітлен, люлькінің түбі жоқ. Туған тіл каналын гел қарайбыз, Рифат Зариповтың концертларын яратып келеміз. Мен аның білән нық досмын, аға оңышылар тілеймін. Алдағы концертлары шылай кел, толы залларда өтерге насip болсын. Амин, шылай болсын, амин. Біз де шылай деп тілейбіз. Біз Рифатны ижатына яратабыз. Рифаттың өзін де келген сайын, ел сайын концертына жиылышып мотор етіп келеміз, қарайбыз. Оның ижатына біз Гошик, тағын оны ижады оңышлар, тілеклер, һәм алдағы күндерде де мотор етіп концертлар қойып, мотор заллар жиярға насip болсын бізіне. Бик шатланып Рифат Зариповның концертына келдік. Бүтін семьябыз белән, внучкаларыбыз белән бергәләшеп келдік. Менә шул хәтле булдырган егетнең концертына почти ияреп йөрибез инде без. Мин вообще ни при чем. Альфред абый язган бу җырны. Бийбез әйдә. Жаныма өтүрләдең, сені көрдім шунда білдім, яратымның шып-шынын, шырық-шырық келіп тұрған, сен қышытқан шып-шығын. Сені көрдім шунда білдім, яратымның шып-шынын,
шырық келіп тұрған сүйікті шытқан шапшығы. Юмор безнең соңгы елларда бик әйбәт дәрәҗәдә, бик әйбәт. Ул инде баштан әз генә бер белмим берничә 7-8-10 ел элек бәлки булгандыр, әз генә билдән түбәнрәк юморларда булгандыр. Ул беренче елны концертларны башлаганда миндә дә бар ел беренче сезонда, чөнки әле аңламыйсың үзеңнең кем икәнеңне, син юмористмы, син җырчымы, син сөйләүчеме, биючеме, сикерүчеме, кем син, уятсыз артистмы, уятлы артистмы, син мәгънәле артистмы, мәгънәсез артистмы. Шуның өчен шул юлны эзләнгәндә, поискта булганда, миндә дә булды андый теге билдән түбән әйберләр. Иң беренче авыл концертларны без авыл тамашачысына куя башладык. Һәм авыл тамашачысы иң дөрес, иң туры мәгънәгә битеңә бәреп әйтә торган тамашачылар авылда. Менә бу әйбереңне сөйләмә, бу әйберең ятсыз, теге әйбереңне җырлама, бусын җырлама, бу костюмны ки, бу күлмәгне киме. Менә шулай әйтеп аңлатып, яңа сәхнәгә чыккан артистны тәрбияли авыл халкы дип уйлыйм мин даже. Яшь артистларын дип әйтәм мин, яшь теге яңа сәхнәгә адым ясап килә торган. Мана мен үзем дә белмим, мин җырчылар арасында юморист, юмористлар арасында җырчы. Везде свой. Везде свой. Шуңа күрә мин үземне җырчы дип тә санамыйм, юморист дип тә санамыйм. Аллаһ Тәгалә биргән шушы мөмкинчелекләрдән, ул бит барыбер талантсыз кеше юк, барыбыз да талантлы, төрле өлкәдә, төрле якта. Шуңа күрә миңа Аллаһ Тәгалә шуны биргән инде, шушы үземнең әз генә тырышлыкны истәп, башны эшләтеп, шушы юлдан барабыз инде. Балачакта булган кызыклы вакыйгалар безнең гел кызык инде. Ул хәзер дә кызык, балачакта да кызык. Теге мин дә концертта да сөйләгән бер балачакта безнең бакча йорт, авыл йорты, һәм анда бакча артында елга агадыр. Шунда гел инде абыйлар белән үзебез генә йөгереп чыгып китәбез, су керергә, су кыйнырга. Яни арттан гел кычкырып каладыр инде. Малай, батып үлсәң кайткач бәреп үтерәм дип. Менә без аны хәзер әнинең үзендә көлдерәбез инде. Шундый балач төрле хәлләр була инде. Ул теге сөйләсәң монда һәрберсен сөйләп бетереп булмый. Тормыш көн саен менә без гастрольләрдә йөрибез. Һәрвакыт кызыклар безнең теге үз арада тамашачы белән дә менә безнең концертта шулай кызык белән бергә бәйләнеп бара. Мин хәтта белмим, менә миннән сорыйлар программагыз ниндисенең, нинди программа, нинди шаярулар, нинди мәзәк. Белмим мин нинди шаярулар, нинди мәзәкләр. Безнең бары тик импровизация корылган. Менә бүген дә Уфада менә гөрләтеп уздырып киттек. Анда кемдер кычкыра, кемдер нәрсәдер сорый, мин аңа җавап бирәм, көлешәбез. Ул сөйләшә, мин сөйләшәм, мин сөйләшәм, ул сөйләшә. Менә шушылай рәхәтләнеп аралашып көлү белән узып бара. Спасибо, пожалуйста. Бик зур рәхмәт. Менә бит бергәләшеп җырлаган ничек күңелле. Җырлап кайттык әле дип сөйләрсез. Нәрсә җырладыгыз дип сорасалар? Ай Алла. Рәхмәт булды. Салып кына куйыйм әле. Алып кына куйыгыз. Мәле. Hoppa, осторожно, кыйбатлы. Шулай димәсәң асларына җәйеп утыралар. Тоже йомшак кына эзләп бериләр, һәрберсәк. Менә. Кура. Сөяктән дә пар чыгар икән. Сөяк тирләде. Ey Allah'ım. Менә тел сөйли, аннары гына баш эшли. Шундыйрак шул инде. Сез кайсысыннан көләсез? Сөяктән. Тогда вы с нами. Рәхмәт. Зато шыгырдамый. Концертларны шуннан да Уфада, Башкортстан буйлап безнең тамаша продюсерлык үзәге Резида Зарипова, Эльвир Зарипов шулар белән бергә әле минимумда Салават абый эшләгән вакытта үзебезгә аерым төркем тудырып Татарстан буйлап йөри башладык. Авылларда, районнарда 30 кеше, 20 кешегә, 40 кешегә, 50 кешегә концертлар куядык. Татарстанда беренче елны әйбәт кенә йөри башлагач, ул бит инде өметләнеп китәсең, менә Башкортстанда да барып яулыйсы килә, Башкортстанда да куясы килә концертлар. Шуңа күрә менә
шушы залда, юбилей залында безнең иң беренче шулай ук тамаша продюсерлык үзәгеләр башлап җибәргән идек. Шушы залда зал тутырып 42 кеше утырадыр ия. Шу тамашачыларга шушы 3 сәгатьлек концертны куйдык бергәләшеп. Супер шоу 1 булды бу. Бу супер шоу булмагандыр, ул просто концерт булгандыр. Шуларны үзенә күрә гөрләтеп уздырган идек. Шуннан соң менә әкренләп арта. Инде бүгенге көндә икешәр 3нче көнгә залларны өстәмә концертлар сата башладык уже. Шу апрельдә өстәмә концертыгыз. 21 апрельдә Алла бирсә, шушы яшьләр мәдәният сараенда bütün тамашачыларны көтеп калам шушы программа белән. Сез кемне бер вакытта да алдый алмыйсыз? Мин бер вакытта да алдый алмыйм үземне. Алдашасызмы? Алдашасыңмы дип булды инде. Теге шаярмыйчы, шаярган кеше алдаша инде ул теге алдашу бит инде ул теге начар якка түгел. Ниндидер бер кызык булсын өчен шаярып алып куясың инде ул теге. Алай булмаска мин башка төрле булган мөмкин. Чын-чынлап теге кешене белә торып, ниндидер бер шын җитди әйбердә, җитди эштә алдау булса инде уже матур әйбер түгел. Шаярып алдашу безнең төркемдә бер-беребезне алдашып, кызык итеп шаяртып йөрибез. Бу инде көн кадагында көндәлек була бара торган хәлләрнең берсе ул. Сез бала чактан ук шундый шук, шаян телле идегез. Кем белгән шулайдыр инде, ул безнең ягы белән шундый, безнең теге әйтмим бит концертта да юк кылган әйтмим теге тел әбидән бирелгән дип. Безнең әби дә шулай ук, бабай да шулай ук, әти дә шулай ук, әни дә шулай ук. Минем ике абый бар. Алар да сүзгә кесәгә керә торган кешеләр түгел. Алар миннән дә остарак шаяра, миннән дә остарак җырлыйлар, миннән дә остарак үзләрен тоялар. Шуңа күрә ул токымда, гаиләдә, руда, кабиләдә бардыр инде ул. Безнең төркемдә инде 10, 12, 13, 14, 15 була кай вакытта кешеләр артып торабыз. Иҗат юлын башлаганнан бирле инде иңне иңгә терәп, бергә матур итеп эшләп, иҗат итеп килә торган музыкантыбыз сентябрьдә. Минем бер туган абыем менә бу Илдус Зарипов. Таныш булыгыз. Шулай бит әйме? Шулай. Беребез кара, беребез ак, безгә шулай яхшырак. Һәм инде безнең гитарада инде иҗат юлын башлаганнан дип әйтә алмыйм. 4нче сезон мәле. 4нче сезон бергә эшләп киләбез. Казан егете. Айтуган. Хамидуллин. Мин кой бирәшләргә инде. Бөтенсен сөйләп бетереп. Бөтенсен сөйләп бетерлек түгел инде кой. Гитарада уйнарга ярата. Ашарга яратасыңмы? Яратам. Ашарга да ярата, уйнарга да ярата. Иң яшь егете 21 яшын тутырып кына китеп килә. Барабаннарда уйный Риназ Гениятов. Ояла ул микрофоннан ояла. Риназ Гениятов Татарстанда Мамадыш дигән район бар. Шушы Мамадыш районыннан. Һәм инде безнең инде бу җегетебезне күрсәтеп теге исемен әйтсәм әйтмәсәм дә сез инде аны таныйсыз, чөнки 30 елдан артык үзенең тормышын иҗатка, сәнгатькә, милләткә, халкыбызга багышлаган, халкыбызның яраткан җырчысы, татар-башкорт халкының йөзек кашы булып торган мәрхүм Хәнәпә Фәрхиебезнең соңгы елларда бергә иҗат иткән музыкант, баянисты, Авыргазы районы егете Илнур Саттаров, әйме? Молодец беләсең икән. Үзеңә күргәч кенә искәртте. Бик акыллы җегет, бергә без Илнур белән инде күптән танышлар, студент елларыннан бергә бер бүлмәдә, фатирда бергә яшәп, бергә эшләп, бергә иҗат итеп, инде бүгенге көн артыгын сөйләргә ярамый ди. Бер куплет баян белән, әйдә. Әйдә тегесен. Беләсезме? Беләбез. Алтын sarı çeşlerini seni tararsın, min ürmemişim, sen tararsın, min ürsen. Безнең төркемебезнең җитәкчесе, операторы, шулай ук менә иҗат юлын башлаганнан бирле бергә киңәшләшеп, иңне иңгә терәп, шулай ук матур иттереп, аралашып, туганлык җебен җепләп, бергә эшләп тә, иҗатта да гөрләп килә торган абыем Илгиз Зарипов. Мин оператор, төркем җитәкчесе, Световик та бөтен эшендә үзебез эшлибез. Водитель дә. Водитель дә. Безнең тормыш бит инде шул гастрольдә үтә бит. Менә 31 январьда чыгып киткән икән Башкортстанга, әле мартның 1-2-се җитеп бит инде. Без һаман Башкортстанда. Семья эшлиләр, укыйлар, сагыналар, көтәләр. Алай да телефон бар, көндә сөйләшеп. Телефон бар, WhatsApp'тан, видеодан сөйләшәбез. Сез баянда ул җырлый. Мин баянда уйнадым, әти безнең баянист баянда уйный. Беренче тапкыр сәхнәгә чыкканны эзлисезме? Ну, хәтерлим, ул бәләкәй чагыннан сәхнәгә чыга башлады. Почти школда укыганда ук инде. Җырлап. Җырлап. Бөтен конкурсларда участвовать итә.
Жетекче буларак ул требовательный кеше. Без уже эшләгән вакытта брат, сват аның эш әйбер юк. Без эштә все. Без барыбыз да эшләргә тиеш. Бар бит аның мәкале. Синдә мулла, миндә мулла, атка кем печән сала дигән. Шуның өчен кемдә булса эшләргә тиеш. Барсы да үз эшләрен эшлиләр. Шул гына. Сез нинди эшне алып барасыз төркемдә? Мин шофер булып та йөрим, водитель булып та йөрим. Менә күрәсез, аппарат ташыйбыз тоже җегетләр белән бергә. Ну, административный эшләр белән дә эшлибез, Илгиз белән бергә ике брат Татарстан илләрендә үзебез йөрибез инде. Алдан концертларны әзерләү дип әйтәләр инде. Көннәр алып шулай. Гаиләгез бар? Гаилә бар, 2 балаем бар. 2 малай? 2 малаем бар, әй. Казанда яшисез? Казанда яшибез, әй, Казанда. Без садикта йөрибез, школда. Әти, әни Оренбург өлкәсенең Северный районы Бакай дигән авылыннан мин тумышым белән әти әни шунда, гомер буе шунда эшләгән, яшәгән. Әти 40 ел колхозда эшләде, тракторда, аннары бер 10 ел, 12 еллап, микән 13 еллап микән нефтьчеләрдә эшләде, шулай ук тракторист булып. Әни гомер буе мәктәптә җыештыручы булып эшләде. Шул икесе дә авыл кешеләре, мин дә авыл кешесе, бездә авыл балалары, шуңа күрә авылдан чыккан егет кызлар. Авыл эшен беләсезме? Ничек белмисең инде? Мин туганда безнең авылга газ кергән, Аллага шөкер. Алтын да ярган булмады. Печәнне дә мин чапмадым. Мин бит теге шупа-шупас поколение булгач, 88 елда туып, 95 да печән чабалар абыйларга, әтиләргә эләкте. Мин инде төпчек малай булгач, гелтәгә иркәләнеп, уйнап, көлеп кенә йөрдем. Менә бу шуннан да киткәнмендер артист булып. Кем белә. Иң яратмаган эшегез? Иң яратмаган эш, белмим инде. Иң яратмаган эш. Эшләргә яратмый. Эшләргә яратмый дип белмим инде. Мин инде шуннан да ул бит мин генә түгел, иҗат кешесе ул кирип шуңган бит иҗатка, сәнгатькә, анарга башка бер кызык, башка төрле берләр кызык. Ул инде әлбәттә авыл кешеләре эшлисе килеп эшләми, кирәк дип эшли. Аны теге ул эшләмәсә бер кем дә эшләми, аның өчен яшәргә тырышу, каяндыр табарга, эзләнергә, шуны да эшләмәсәң, бәрәңгесен дә чәчмәсәң, малын да сорамасаң, тегеләй әйтмәсәң, бу әйтмәсәң, каяндыр бит акча табарга кирәк. Шуңа күрә безгә менә Аллаһ Тәгалә шушы эшне биргән, шушы эштән Аллаһ Тәгалә аермасын, шушы эшебезне бер 30-40 ел матур иттереп, заллар тутырып эшләп килсәк, безгә шушы җитә. Нинди эшегезне иртәгәгә калдыра алмыйсыз? Нинди эшне иртәгә калдыра алмыйм икән, белмим инде, алай дип әйтә алмыйм. Минем күп эш кай вакытта шушы ялкаулык арасында иртәгә түгел, икенче атнага да калырга мөмкин әле. Менә әз генә шундый бер минус бар, әз генә ялкаулык дигән әйбер бар. Менә шунысы бар инде. Кала күп эшләр кала. Рифат Зарипов, җырчы, биюче, пародия остасы. Хезмәттәшләре аның турында 48 килограмм татар позитивы ул диләр. Тулы исеме Рифат Рифгат улы Зарипов. Туган җире Оренбург өлкәсе, Северный районы, Бакай авылы. Туган көне 4 июнь 1988 ел. Гаилә хәле: өйләнгән, хатыны Диләрә, улы Ислам. Остазы Салават Фатхетдин. Ufalarda yalgış kına sizini gördüm. Bir görüde yüreğime şunduk girdik. Hisler tulgan көңеліме seni bit kirek. Tıya alımın sindip dibe hazır yürek. Yalqınında mehabettin yanım dürülep. Yarattırdın aşık ettin benim nişilep. Yollarımda yürüyüm seni yerim güzelim. Barısın dip yaşayırek. Yalqınında mehabettin yanım dürülep. Yarattırdın aşık ettin benim nişilep. Yollarımda yürüyüm seni yerim güzelim. Barısın dip yaşayır. Normal mi? Şıraşkanda güzellerime varamıysın. Bilmesine neyle uyulanmışsın. Yerim hazır yerim canım seni izler. Mehabetten canlarıma deva kirek. Yalqınında mehabettin yanım dirilep. Yarattırdın aşık ettin benim nişilep.
бары син дип яширәк. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачыларыбыз, ВКонтакте һәм Инстаграм шилтәрендә туры эфир группасына кереп, Рифат Зариповның җырына тавышларыгызны бирергә онытмагыз. Ә инде сезнең тавышларыгыз ярдәмендә бу җыр беренчеләрдән булса, Рифат Зариповны ел җыры концертында көтеп калабыз. Алай булса, дуслар, сез бу клипны да карагыз, Туган тел каналыннан аерылмагыз. Мин бөтен проектларда катнашырга тырышам һәм сезнең ярдәм белән генә беренче урынны яуламау ул сездән торачак. Шуңа күрә концертларда килегез, туган телдән аерылмыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәргә насыйп булсын. Ялыгызны ничек үткәрәсез? Яллар төрлечә уза инде. Яллар бик сирәк эләгә, әлбәттә. Җәйге ялда инде без теге бөтенесе барган шул Төркиягә барып кайтырга тырышабыз инде, хотя бы бер атнага булса да, шунда бар. Анда да ял түгел әле ул. Бер-ике көнем ял итәбез, аны уйлый башлыйм. Концертны чыгышырга икән, тагын нәрсә җырларга, җырларсына нәрсә сөйләргә, нинди костюмнар, нинди клип төшерергә, каян җырлар табырга. Ул барыбер ял белән үтми, шундый борчу белән узып китә инде ул. Күңелгә ялны, күңелгә тынычлыкны мин алам үзебездә Казанда Алиаскар Камал исемендәге Академия театрына барып, спектакльгә кереп чумам да, шул дөньяга кереп китәм, һәм шул дөньяда күңел дә ял итә, рух та ял итә, акыл да ял итә, баш та ял итә, тән дә ял итә. Шундый рәхәтләнеп расслабиться итәм мин театрда. Ә китап укыйсызмы? Соңгы укыган китабыгыз? Азбука. Дип әйтәдер инде моны бөтен кеше дәйме? Шулай инде бер төркем булып йөргәчтен, бер гаилә сымак ашыргасын да пешерәсең, киемнәрен дә үтсә куйсың, чәен дә куясың. Бар нәрсәне бергә эшләргә тырышабыз инде. Без үзебез белән 5 литрлы мультиварка йөртәбез. Ул шул мультиварка уйлап тапкан кешегә чиксез рәхмәтлебез инде без. Ул мультиварка безне ашата да, эчерә дә, нәрсә пешерәбез, аш пешерәбез. Безнең иртән ботка. Сөттә, майда тәмле итеп пешерелгән ботка, бутербродлар белән, шундай шәйләр, конфетлар белән. Әбиткә килгәндә инде безнең обязательно аш, ә кичкә табан второй. Ну, кайбер чакта 2 тапкыр аш пешерергә мөмкин инде. Безнең җегетләр бик күп эшләгәчтен, бик күп булгачтын тиз ашагалар. Әйтәләр бит, ашаган малда өмет бар дип, менә шул инде. Безнең Әминә безне ашатып тора бөтен коллективны, анарга бик зур рәхмәт әйтәсе килә, пользуюсь случаем дәрә калды менә. Һәм көндә разнообразный меню. Көндә, даже бездән сорый, нәрсә кеп пешерим дип. Первый пешерим, второй пешерим, на хәзер концертны куйдык, әйбит, и юлга чыктык. Юлдан пока гостиницага барып җиткәнче, уже кафелар ниләр эшләмиләр. Җыр, үземнең җырымны башкарам. Соңгы җыр Инсаф Галимов язган җыр, Силим Сандугачларганы башкарам инде. Әйдә, шулай да әйтеп үтәсем килә. Әминә Инсаф Галимовның кызы. Инсаф Галимов безнең Башкортстанның атказанган артисты, безнең яраткан җырчыбыз. Һәм дә сез ошагансыз аңа, әтигезгә бик. Әйтәләр, яблоня далеко не падает, шул инде зур рәхмәт. Силим сандугачларга, силим карлыгачларга, ничек кыен синсез яшәргә. Силим сандугачларга, силим карлыгачларга, ничек кыен синсез яшәргә. Минем өчен Рифат Зарипов нинди җитәкче, иң беренчедән әйтәсем килә, ул бик гадел, үз сүзен белә торган, үз юлыннан бара торган кеше. Гади, юмористик, кешенең хәленә керә торган, кешенең күңелен күрә торган, һәм дә инде авыр чакта булыша торган кеше минем өчен. Кеше булып яшик дип әйтәбез инде. Аны әйтү җиңел, җырлау җиңел, өйрәтү җиңел. Но бу катмарлы тормышларда, дөньяларда кеше булып бетүләре бик җиңел әйбер түгел бит әле ул. Менә нәфсе дигән әйбер бар, шайтан, җиннәр бутый. Кай вакытта сөйләшеп тә утырабыз шулар белән. Төрле вакыт булаймы.
Әле менә бер гаилә, уңган булган гаилә инде, эшли торган тырыш гаилә, ире балта остасы булган, хатыны тагын каядыр эшләгән, куанып, шатланып торганнар инде үзләренең шушындый талант булганнарын Аллаһ Тәгалә шундый көч биргәнне, куанып Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт кенә әйтеп яшәгәннәр. Ире эштән каядыр күрше авылдан кайтып бара икән, балтасын силки-силки җай ае булган ахыр. Аллага шөкер, бүген дәш булды, иртәгә дәш була дип, елга ага, елгада басмадан чыгып барганда балтасы суга төшкән дә киткән. Изли таба алмый инде. Бер сәгать эзләгән, караңгы төшеп беткән, иңгер-миңгер. Кемнән сорасаң да ярдәм итә алмыйлар. Аллаһ Тәгаләгә ялвара башлаган. Аллакаем, хуҗакаем, иң кирәкле коралымны югалттым, балаларымны туендырам, хатыным хакына үзем өчен булса да, яр буена булса да чыгарып куй балтамны дип ялынса, кары яр буенда ялтырап, алтын балта ята икән. Аллаһ Тәгалә, шушымы синең балтаң? Барып кара. Я, бу минеке түгел, бу алтын балта. Алтын балта югалган, көмеш килеп чыккан. Шушымы синең балта? Барып кара. Юк инде минеке зәңгәр изолин тураган. Хәнипа белән 7 елга якын эшләдек. Бергә, бер төркемдә. Бу баянны Хәнипа алып биргән иде. Хәнипаның истәлеге булып калды. Абдулхай абый да әйтте, Хәнипаның баянын уйнатып йөрет. Хәнипаны ничә еллар җырлаткан баян, Хәнипа моңа сәхнәдә булсын диде. Шуңа күрә бу баянны бүген Рифатны җырлатабыз бу баянга. Салават абыйда эшләү, ул мин анда 4 ел эшләдем, мин аны бик күп интервьюларда әйтәм инде. 4 ел эшләү 40 еллык тәҗрибә тупладым мин анда. Чөнки аның мәктәбен үтү, аның белән гастрольләрдә йөрү, кеше белән ничек аралашырга, ничек үзеңне тотарга, ничек тамашачыны хөрмәт итәргә, тамашачыны ничек яратырга, ничек җырларга, ничек сөйләргә, ничек кеше булып калырга икән, аның мәктәбе аша өйрәндем. Аларга мин рәхмәтле. Бuna siz үзегезнең турында бик кызу холыклы кеше дисез. Нәрсә сезне чыгарыгыздан чыгара? Мин кызу кеше дип теге артык кызу да түгел. Мин бит игезәкләр йолдызлыгы астында туган. Миндә ике Рифат. Берсе ак, берсе кара. Агы күбрәк, агы 80%. Карасы да бар аның әзме күп барып чыгып ала. Чөнки мин 88 елны туган, теге Аждаха елында Дракула итеп алакай вакытта. Мине шыгырдан чыгара, нисә дип әйтим, менә алдашу, дөрес булмау, әзер түгел. Менә, допустим, әйтегәндә, менә концерт хәзерләнәбез, бөтенләй бер булырга тиеш. Безнең өчен төркемдә бөтенләй бер четко булырга тиеш. Бөтенләй бер үз урында булырга тиеш. Репетиция вакытында булырга тиеш. Бөтен шунда булырга тиеш. Әзерләнәкән бернинди хата булырга тиеш түгел. Бернинди ошибкалар не прощается. Чөнки тамашачы билет алып килгән, без ат идо җанны тәнне биреп, рәхәтләнеп, биеп, җырлап, чын күңелдән бирелергә тиеш. Беркем халтур итәргә тиеш түгел. Менә шундай бердә ниндидер бер эленке салынкылык китә икән, менә теге самотёкка. Мин шунда кызып китәм инде уже төркемгә дә эләгә, анда абыйларга да эләгергә мөмкин, барыбызга да эләгә. Бу теге мин психовать итәсе килүдән түгел, безнең төркем әйбәт итеп эшләсен өчен, без әйбәт итеп халыкка ярасын өчен, халык яратып, кул чабып, рәхмәт әйтеп, икенче елга да тагын килерлек итеп, әйбәт итеп эшләр өчен. Әйткән бит. Өйләнмәдем түгел, өйләндем инде дигән. Беренче тапкыр Мәскәүдән өйләндем, неудачно. Икенче тапкыр Казаннан өйләндем, тоже неудачно. Ну, üçüncü tапкыр Уфадан өйләндем, удачно. Ел сайын Уфадан өйләнәм дип әйтәдек. Исеңдәме, ялгыш кына, син үземә күзләр салдың. Ә мин юләр, шуннан бирле, телсез калдым, энсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыр әйдә. Ә шулай да син бит хәзер, үземнеке бөтенләйгә.
Тормыш иптәшегез диләре һөнәре буенча биюче, шулай бит? Ул сезне биетәме? Биетәме дип, диләрне бит әле күрергә вакыт юк. Менә чыгып китәбез дә айлар буе гастрольдә йөрибез. Ул улым белән, Ислам белән бергә Казанда яшиләр. Бер-беребезне биет алмыйбыз, бик сирәк күрешәбез. Шул җәй айларында гына, май, июнь, июль шул вакытларда күрешәбез. Анда бер-беребезне биетмибез. Рәхәтләнеп бергәләшеп шунда ял итәбез, кафеларга барабыз, сөйләшәбез, көлешәбез, уйныйбыз. Ну, тормыш булгач гел теге ха-ха түгел инде. Төрле вакытлар була теге. Гаиләдә бит инде моны мин яңалык ачмыйм, барыбыз да белә. Төрле вакытлар була. Мин дә аны биетәм, ул да мине биетә гай вакытта. Ярамы диделәр. Гел мине иретеп кенә торалар инде. Мин генә белмим инде менә, бөтенесе белә, мин белмим. Тормыш иптәше димә, тормышта иптәшләр күп була ул. Хатын дип сөйләштеләр. Мин хатын дип сөйләшә алмыйм, чиктер хатын сүзе каты яңгырагангадыр инде белмим. Үземчә генә куштым, тормыш чәчәге дип. Тормыш чәчәге. Кай вакытта кактус төрлечә була. Кай вакытта үземдә шайтан таягы. Алыштырма мине, саташтырма мине, сакла мине ялгыш адымнардан. Кояш кебек кайнар минем сөюк хисе, тик ул синең өчен кабынмаган. Алыштырма мине, саташтырма мине, булай да бит әрни бу күңел. Сыннарыңда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул сине ул түгел. Алыштырма мине, саташтырма мине, булай да бит әрни бу күңел. Сыннарыңда синең аның рәвешләре, тик ул түгел, шул сине ул түгел. Рифат Зарипов белән эшләү бик җиңел. Без 6нчы ел уже бергә эшли башладык. Беренче көннән без Салат Закиш вакытында Рифат белән еще танышкан идек, студент вакытында. Без уже давно дуслар, шуңа бер-беребезне аңлыйбыз, бер-беребезне сүзсез дә күзлегә карап аңлыйбыз инде. Менә сез икегез дә Зариповлар туганмы әллә? Уже почти туганнар инде. Туганлашып беттегез. Әйе. Менә Рифат әйтеп үтте, беренче концертым тулы заллар 40 кеше белән үтте дип. Шулай булдымы? 40 кеше килде. Әйе, серьезно, беренче елларны Башкортстан буйлап заделали концерты. Бүтән җирдә от 40 до 70 до 80 людей. Концертларны ничего не отменяли. Полный состав белән, полный концертный программа белән бүтән концертларны куеп оештырдык инде. 40 кешегә булса да куясыз концертны. Кешегә дә концертны куябыз. Бүгенге көндә? Бүгенге көндә без уже 31 январьдан алып Башкортстанда йөри башлады Рифат. Каждый день уже берәр концертлар. 31 январьдан алып Башкортстанда Рифат гастрольләре, көн сайын тулы заллар, кассадан үтә, бернинди организациялар да юк. Икешәр көн Нефтекамс, Туймазы, Яркәйләр, Чишмәләрдә уже икешәр көн концертлар куябыз. Уфада да апрель айында өстәмә концерт куйгансыз. Уфада да апрель айында 2 концерт өстәмә концертлар бүгенге көнгә 1 ай тамамлап уже беттеләр. Әмма Рифатның шундый популяр булуының сире нидә? Рифатның шундый популяр булу сире, наверное, мин уйлыйм, концерты продуманный программа, кешеләр белән аралашу. Кеше бик ярата, бик гади, бик простой, бик шундый легкий концерт. То есть кеше концертка килсә, бу бит эш турасында уйлайсы килмәй, үй турасында уйлайсы килмәй, ял итәргә килә. Рифатның концертына шул чынлап, наверное, реально урысча әйтмешли, ял итеп кайтасың, көлеп, бөтен проблемалардан отключаться итеп, шул концертка кереп, ял итеп кайтып китәләр. Туган тел каналының концертларын оештырабыз. Һәм 20 елдан артык Салават Фатхетдиновның концерты, Әнвәр Нургалиевның концертларын 15 елдан артык, Илсия Бәдретдинова, бик күп артистлар инде. Рифат Зарипов. Тамаша әйбәт йөри, тамашачы гына исән булсын, акча эшләсеннәр, безнең концертларга йөрисеннәр. Һәм Туган тел телеканалын карасыннар, шулай бит? Әйе, шулай. Көн сайын күрешеп тормыйбыз, елына бер генә киләбез, елына бер күрешәбез. Инде шуннан да безне һәр вакытта килгән сайын калаш йөз белән елмаеп, матур иттереп безне каршы алып, озатып калучы. Мин рәхмәтемне әйтәсе килә. Әле концерт бетмәде, мин просто теге тынычларны өчен сөйлим.
Тамаша продюсерлы бездәге Резида Зарипова һәм Эльвир Зариповка безнең шушы концертларны Башкортстан белән 1 айдан артык безнең концертларны оештырып, шушылай залларны тутырып, каршы алганнар өчен шу оештыручыларга рәхмәт әйтеп бер кул чабыйк әле, пожалуйста. Резида Зарипова, Эльвир Зарипов. Резида апа, каясыз? Һәм шушы ук залда Башкортстан, Татарстан Республикасында бөтен Россиягә сибелгән популяр автор, башкаручы, композитор инде менә быелларны гына якыннан тарашып, аралаша башладык. Урал Рашидов тора залда. Бик зур рәхмәт. Сезнең безнең концертка килү безне бәяли. Бик зур рәхмәт сезгә. О, Урал! Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Урал абый, легенда. Урал абыйга календар кирәкме инде нарга? 16 елгы календар таратып берик. Прямо энергичный монда сикерә утырдык. Идегезме? Бийдек тә, сикердек тә, җырладык та кушылып бик матур булды, шады. Нәрсәсе белән аерылып тора бүтән концертлардан? Энергетикасы белән, шәплеге белән бер урында басып тора алмай, действительно кышыткан чыпчыгы булган. Концертына беренче тапкыр миңа администраторлары үзе дә күптән Бuna Уралабы концертка шакырам биргән. Бүген дә шылтыратып алды. Киләсезме? Обязательно килегез, пожалуйста. Мин килдем, килә алмыйча булдыра алмадым. Күп кенә иҗат буенча сөйләшкән. Бүген концертка бер тапкыр килеп аңладым. Бөтен сөйләшкән сүзебез бушка булган икән. Бер генә килеп күрергә иң дөресе булган. Бүген биш аңлыйм. Нәрсә кирәк, ничек язарга кирәк, Алла бирсә. Үзебезнең уртак җимешләр, иҗат җимешләре булуын телим. Киләчәктә икенче программасына Алла бирсә. Ул бит үзе сүз остасы булгач, аңа килешеп тора. Ул бит инде шомасын белә. Артист. Алла Тәгалә биргән, барсын да биргән. Ит кенә кулсат, шапкана. Үзе әйтмешли. Туган тел телеканал карыйм да, катнашам да. Аның җитәкчесе Азат Галенурова минем якын дусым, гаилә дусларыбыз. Без бит аңлап сәхнәгә чыгабыз, аңлап иҗат юлында барабыз. Шунысын аңлап тамашачы булганда гына без кемдер. Алар булмаса без бер кем дә түгел. Барабанда уйнаучы егет кызлар гына да унау килделәр. 7 егет 3 кыз. 11нче булып Ринас килде. Ринасны күрдем дә уйный беләсеңме дип тә сорап тормадым. Әйтәм, все, син безнеке. Нишләп алай ди? Әйтәм, синең кырыйда мин тазарак булып күренсен өчен. Икебез дә менә шушы инде. Ике зубашиска. Спагетти. Мәк. Ай Алла. Ай. Үсә көп әйтеп мәми яшый да. Яра, булды, бүтән сөйләм. Артык сөйли башласам, шулай дымырдата башлыйк. Без икебез дә выгодный кешеләр. Без искә төшсә генә ашыйбыз. Ул искә төшмәскә дә может. Без бер тапкырда флюорографиягә түләгән юк. Чөнки безнең анда кергән дә юк. Безне шишендереп кенә карыйлар да, якты да. Здоров дип язалар. Менә бер студент вакытта кергәнем, бүтән бәрәңгә ашап килмәде диделәр. Бөтен берне күрсәтә икән. Студент вакытта бәрәңгелексә дә бик әйбәт әле. Менә ничек дип әйтим икән инде. Әйтемнәр буенча дәвам итсәк, әйтәләр бит. Киемеңә карап каршалабыз. Акылыңа карап узатабыз диләр. Киемнәр бетте. Акылны беләсез. Шуннан да эш киемдә дә, гәүдәдә дә түгелдер. Һәрберебезнең Аллаһ Тәгалә үзенчәлек итеп яраткан, һәрберебезнең җаннары бар, күңелләре бар. Шушы булган күңелләребез һәр вакытта бер-беребезгә карата ачык, киң, матур, шулай көлеп, елмаеп кына торсын иде. Бәләкәй генә типкән йөрәкләребез олы булып типсен иде. Якыннарыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз, әти-әниләребез, улларыбыз, кызларыбыз, милләтебез, телебез, динебез өчен һәр вакыт, һәр даим тибеп торсын иде.
Тип йөрәгем, тип. Туктама. Тулап килсә, җил таулар, бирешмәсен түз йөрәк. Сагышымны басар өчен, миңа бүген сине кирәк. Тип йөрәгем, тип туктама, яратып тибеп турсын. Халкыма булган хисләрне җырлап аңлатып турсын. Туган тел каналы белән инде без хәзер ничә еллар бергә бердәмлектә эшләп киләбез, иҗат итеп киләбез. Шуннан да матур тапшырулар төшертәсез, матур очрашулар ясыйсыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең инде елдан-ел рейтинг арта, зураясыз, киңәясез. Бергә инде зур иҗат менә яңа шәхесләрендә, яңа кешеләрендә, яңа артистларында тудырып торасыз. Шулай бергә матур итеп ничек Аллага тапшырып иҗат юлларын бергә башладык. Бергә матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын, бергә эшләргә насыйп булсын, бергә яшәргә насыйп булсын. Туган тел каналы чәчәк атсын. Башкортстанда да, Татарстанда да, татар-башкорт сибелеп яшәгән җирләрдә бөтен җирдә карыйлар. Без йөреп торабыз, күреп торабыз, ишетеп торабыз, белеп торабыз. Безгә сөйләп торалар. Шуңа күрә безнең дә, сезнең дә иҗат гомерләребез узын булсын дип кенә телисе килә. Туган тел каналыннан аерылмагыз, дуслар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Һәр көнегез туган телле булсын.